Ehning şəflərə, tatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehning şəflərə, tatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Selam dostlar. Yok Şulpan, dürüst түгел, менә булай кирәк. Сәлам бөек татар халкы яшьләре. О, Зөлфия, бу бит бигрәк поэтично булды. Әлбәттә, моның бит сәбәбе дә бар. Нинди сәбәбе? Татар яшьләре көннәренә 30 яшь. 30-мы? Соң бит алар элегенә башлаганнар иде. Ә бездән хәзер алар 2 тапкырга өлкәнрәк диярлек. Әйе, 30 ел, менә шул вакыт эчендә алар ниләр генә эшләргә өлгермәде. Бөтен дөньядан татарларны бергә җитте, яңа проектлар Туктат, Зөлфия. Әйдә басна сөйләп битерми, чөнки безнең алда ярты сәгать вакытыбыз бар. Дөрес әйтәсең, сезнең белән бүген Шулпан Һәм Зөлфия? һәм татар яшьләре көннәре. Шулпан, син 10 ел эчендә нәрсәләр эшләргә өлгерер идең дип уйлыйсың? Дуслар табырга, скрипка ойнарга өйрәнергә, сыйныф бетерергә. Аха, 20 ел эчендә? Зөлфия, минем бит 20 ел яшәп караганым юк, каян беләм. Менә бу телефоныңны алып куйсаң, бәлки күбрәк нәрсәгә өлгерер идең. Кем әйтте инде сиңа моны? Әйтмәде, мин аны үзем күрдем. Кайда күрдең? Татар яшьләре көннәрендә анда кызыклы мастер-класслар, һәрвакыт кызыклы кунаклар, телефонда утырырга вакыт та юк. 30 ел элек ничек булган булса, хәзер дә шулай ук. Соң бит 30 ел элек телефоннар булмаганда диярлек. Алар анда ничек утырсын инде? 30 ел элек ансын белмим, ләкин менә хәзер анда шулай ук кызык, һәркемнең кулында телефон, ләкин бер кеше дә телефонда утырмый. Анда шул хәтле кызыкмыни инде. Әлбәттә, ләкин әйдә хәзергесен соңрак сөйләмим. Ә хәзер без тарихка кусалык. Киттек. Мөхит, дуслар, фикердәшләр, остазлар, милләттәшләр буларның барысы да бер урында җыела һәм тагын озак еллар эшләргә көч бирә. 30 еллык юбилее уңаеннан татар яшьләр көненең тарихына күз салыйк. Моннан 30 ел элек 1990 елда татарның милли җанлы актив яшьләре уникаль проект башлап җибәрә. Татар яшьләре көннәре барлыкка килә. 90 еллардагы беренче җыен СССРның төрле төбәкләрендә яшәүче егет-кызларны җыйган булган. Аннан соң күп сулар аккан булса да, фестивальнең максаты бер төрле төбәкләрдә һәм чит илләрдә яшәүче татар яшьләрен берләштерү. Бу бик әһәмиятле чара. Biz bir vaqtda da to'xtatmadik. Нинди генә авыр чорлар булмасын, 90 елларда нык авыр булды уздырырга, акча таба алмыйча, ләкин барыбер аны үткәрдек. 30 ел дәвамында яшьләр татар телен белергә, яңа фикерләр белән янырга, татар тормышы белән кызыксынып кына калмаска, анда кайнарга тырышалар. Татар яшьләре көннәре кысаларында төрле остаханәләр, танылган шәхесләр белән очрашулар уза. Ел сайын узучы бу чарага илебезнең төрле төбәкләреннән килгән дистәләгән егет һәм кызлар башта бер-берсен белмәсә дә, аерылышканда алар инде фикердәшләр һәм күптәнге дуслар сыман. Яшьләр үзләренең проектлары, идеяләре белән монда килеп, беренчедән тәҗрибәләре белән бүлешәләр. Икенчедән монда экспертлар, остазлар катнаша. Һәм алар инде иләренә кайтып шул проектны гамәлгә ашыра ала. Күрмәкүчләр оялаган борын тишекләренә, кара кашкара күз миңа кара ире. Кайчандыр катнашучы кебек килгән егет-кызлар хәзер инде монда үзләренең балаларын җибәрәләр. Татар яшьләре көнендә танышкан парлар да бар. Алар хәзер матур, тату гаиләләр кырып яшиләр. Әлеге җыен бәйрәм кебек, ул татар рухын күтәрә, яңа дәрт белән үз төбәкләренә кайтып, эшләрен дәвам итәргә көч бирә. Һәм 30 еллык тарихы эчендә искә алырлык мизгелләр бик күп. Рим Гыйльфанов, Резидә Сафиуллиналар татар яшьләре көннәрен үткәрү инициативасы белән чыккач, Илдар Гыйльметдинов аларга Волга лагерында беренче татар яшьләре көннәрен оештырырга булышкан. 2нче елга инде бу турыда шул кадәр сүз таралган. Хәтта ветераннар сөйләвенә караганда, алар Казанга килеп төшкәч, тимер юл вокзалында трамвайга керәләр һәм кайда монда татар яшьләре көннәре дип сорыйлар икән. Һәм Волга яшьләр үзәгенә ничектер үзләре барып җитә торган булганнар. Хәзерге заманда мондый хәлне күз алдына китереп тә булмый инде. Ә бу вакыйгалар истәлек булып кына калды. Бердәм генә булып җиңәбез яшьләр. Бердәм генә
30 yıllık tarih hem kileşekte doğunda masштаблырак planlar beyramıгыз bilen bütün dünya tatarları. Әйе, Зөлфия, менә 3 сүз. Татар яшьләре көннәре. Һәм нинди зур тарих. Бу тарих эчендә күпме йокысыз төннәр, катнашучылар, кызыклы вакыйгалар. Һәм моның барысын да әзерләгән оештыручыларны да онытырга ярамый. Нинди булырга тиеш икән ул татар яшьләрен оештыручы кеше? Минемчә, иң беренче чиратта ул һәр вакытта да күтәренке кәефле булырга тиеш. Иң мөһиме шул дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә инде. Башка төбәкләрдән килгән кешеләргә алар елмаю бүләк итмәсә, кем бүләк итәсең? Дөрес инде. Әмма минемчә, оештыручы кеше беренче чиратта русча әйткәндә чётки булырга тиеш. Ягъни аның бөтенесе вакытында эшләнгән, вакытында куелган. Юк, Зөлфия, минемчә алай түгел. Бәлки бу бәхәсне туктатырбыз һәм Гөлназга мөрәҗәгать итәрбез. Һәм шуннан Һәм ул безгә татар яшьләре көннәрен оештыручы нинди булырга тиеш икәнен сөйләячәк. карыйбыз алайса. Сәлам, егетләр һәм кызлар. Без сезнең белән бүген татар яшьләре көннәре турында сөйләшәбез. Ләкин аның кухнясын ахырга кадәр әле белмибез. Әмма оештыручылар аны башыннан ахырына кадәр менә дигән итеп белә. Шуңа күрә бездә бүген кунакта Идел яшьләр үзәгенең белгече Динар Шәймәрдәнов. Динар Шәймәрдәнов. Тумышы белән Әгезҗе районыннан. Казан Федераль университетының музыка факультетын тәмамлаган. Хәзерге вакытта Идел яшьләр үзәгендә яшьләр эшләре буенча белгеч булып эшли. Син үзең беренче катнашкан татар яшьләре көннәрен хәтерлисеңме? Нинди үзгәрешләр булды менә быел белән чагыштырганда? Татар яшьләре көннәрендә мин 2015 елда беренче тапкыр катнаштым. Һәм 2015 елда, 2016 елда шулай шулайгалар Идел яшьләр үзәгенә шул татар яшьләре көннәрен чакыргач, инде мин 17дә шунда эшкә урнашып калдым. Хәзерге вакытта менә анда Лесяна Пасафина җитәкчелеге өстендә без эшләйбез. Башта инде катнашу буларак шушы чарага килгән булсам 2017 елдан бирле мин анда оештыру комитетында. Катнашучы буларак булсаң, анда сиңа программа бирелә. Шул программада барасың. Анда инде оештыручы буларак ул инде авыррак, чөнки инде анда син беләсең шушы чараның урысча әйтмешле кухнясын беләсең. Анда делегатларга әйтергә ярамаган нәрсәләрне беләсең. Татар яшьләре көннәрендә катнашучы булу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Безнең татар яшьләре көннәре ул күбрәк инде шушы регионнарда яшәп ятучы татар яшьләре, татар организацияләре, аларның җитәкчеләре, активистлары өчен оештырыла торган чара. Менә күбрәк инде шундый актив булырга кирәк, яшьләргә үзләренең организацияләрендә үз эшләрен күрсәтергә. Шулай төрле чаралар үзләрендә регионнарда оештыра кирәк. Анда анкеталар утырып җибәрелә. Һәм инде шушы анкеталардан сайлап алынып, безнең катнашучыларыбыз килә, делегатлар килә шулай. Хәзер мин сиңа уен уйнап алырга тәкъдим итәм. Мин сиңа күрсәтәчәкмен төрле фотосурәтләр һәм алар кайсы елгы татар яшьләре көннәрендә эшләнгән икән, сиңа белергә кирәк булачак. Һәм шулай итеп безнең беренче фото менә шундыйрак. Бу ничәнче ел икән шугыз? Әлбәттә. Бу быелгы? Әйе, дөрес. Шунлап та бу быелгы фотография. Әйе, афәрин, бик дөрес. Ә менә без ничәнче ел икән? Шундый зәңгәр футболкаларда. Булар хәтердә. Бу безнең хәзер әйтәм. Сез дә уйлыйсыз. 2000-дә. Аллам. Шундый мотор зәңгәр төстә 2016-дыр бу. 16 түгелме? 16 икән бу. 16-18 ми? 17. 2017 елсы. Футболкаларга киткәч, менә бу футболкаларны бәлки төшә хәтерсең, нәрсә чәчелә. Алар янәшә, бер ел нишәмәхә, бер ел зәңгәр. Нәксәк кенә хәфрагашны шулай түгелме? Онтылып китте. Намасы яра, намасы 18. Хәзер әйе, дөрес. 18 ел, афәрин. Һәм без алга таба бераз бисен якалса сиңа бик җайлы булачактыр. Чөнки фото шундый. Әйе. Афәрин бик җайлы фото бу өчен 90 еллар. Ә менә монсам ничәнче еллар икән? Монда шундый байраклар белән.
14-тер бу. 2012. 2014 бу. 24. Әйе, әфәрин, менә бит ничек син. Хәтта үзең катнашмаган булсаң да ул елны хәтерлисең. Ә менә без ничәнче ел? Дискәтчер, монда инде син бу вакытларда үзең дә актив катнашкансың дип әйтә алам. Әйе, мен хәтерлим, бу безнең 2015 бу. 2016. Әйе, 2016 ел, әфәрин. Афәрин, син ачынлап та бик дөрес җавап бирдең минем сиңа әзерләгән биремнәремә. Ә без сезнең белән тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Элеккеге вакыт турында белдек. Оештыручылардан киләчәккә планнары турында сораштык. Менә хәзерге көн турында белешәсе иде, шулай бит. Мин дә буш сиңа түгелдер ич. Юк. Шулай булгач, мин сиңа хәзер барысын да сөйлим. Ой, Зульфия, сөйләү бер инде ул. Минем монда үземнең булып каласым килә. Минем сюжетны карасаң, нәкъ шунда барган кебек буласың. Вәгъдә итәсеңме? Әлбәттә. Алай сидә карыйбыз. Беренче дә, 5-нче дә, 10-нчы да һәм хәтта 20-нче тапкыр да түгел. Татар яшьләре быел бергә инде 30-нчы тапкыр җыела. Быел алар нинди проектлар эшләргә ниятли һәм нинди фикерләр белән дөрләп яналар икән, хәзер барысын да белербез. Татар яшьләре көннәренең 30 еллыгына яшьләр үзләренең туган йорты булган Идел яшьләр үзәгенә кайтты. 5 көн дәвамында алар кызыклы остаханәләр, кичке чаралар, очрашулар белән милли мөхиткә чумды. Яшьләрнең яшәү рәвеше, әлбәттә, ул югарырак тормыш ихтыяҗлары куя инде. Аларга бит шәхес буларак та үзләрен тормышта табарга кирәк. Ансынданың минем турдан түземнең эшчәнлек белән генә бәйле дип әйтмим. Әлбәттә, республикабызда безнең бик күп проблемалар бар. Яшьләр сәясәте юнәлешендә дә аларның талантларын ачу, аларның үзләренә киләчәккә камиллек эзләү буенча да биредә безнең яшьләр министрлыгы менә үзенең командасы белән әле бит безнең министрыбыз бирдә шулай ук нәкъ шундый очрашу үткәрде. Аның колагына да хайран тәэсирле фикерләр ишетелгән дип уйлыйм мин. Шуңа күрә без һәрберебез үзебезнең юнәлештә үзебезгә яңа бурычлар алырга тиеш дип саныйм. Биредә мәдәният министрлыгына кагылышлы, мәгариф министрлыгына, яшьләр эшләре министрлыгына кагылышлы да үтенечләр, андый теләкләр булды. Шуңа күрә менә без һәрберебез шулар арасыннан үзебезнең йөгебезне үзебез җигелеп тартсак, минемчә без яшьләребезгә файдалы була алабыз. Әстәм, бында инде катнашу тәҗрибәсе синең бик зур. Башка еллардан әлеге ДТМ белән аерыламы? Аерыла. Һәрбер ДТМ үзенчәлекле. Төрле кешеләр килә, төрле яшьләр, төрле проектлар. Мәсәлән, нинди проектлар быел истә калды? Истә калды. Ну, бу елдагы проектлары, алар ничек әйтәм? Табигатькә чыгалар, то есть слетлар оештыралар, палаткалар белән чыгалар. Күбесе булган. Аннан соң татар тел уеннары барлыкка килде, Челябинскида. Кызлар кайлардан килдегез? Беренче тапкыр мәслеп китегез әле. Без килдек Пенза өлкәсеннән, катнашабыз татар яшьлек көннәрендә 2нче тапкыр. Һәм бу ел безгә бик ошый. Бу ел без Волгада катнашабыз. Теге ел белән чагыштырганда, бу ел әйбәтрәкме, начарракмы? Дөресен әйтегез. Урысча әйтим. Я думаю, каждый ДТМ уникален, и их нельзя сравнивать. Вообще ДТМ создают люди. Я думаю, что... Кем инде тагын, әймә кеше булмыйча. Узган елны теплоходта булса, анда кояш чыгуын, кояш батканын күзәтү матур булса, монда да матур. Монда матур тегендә матур инде. Монда Волга инде. Ничәнче тапкыр ДТМда? Беренче. Нишләп шулай? Алдагы елларда нәрсә кылмачлады? Белмәгәнлек. Әгәр дә инде ишеткән булсам, мәсәлән, бу чара турында әлбәттә мин дә катнашыр идем. Монда килдек, син бәхетлеме? Мин гомумән бәхетле. Йөзенә чыккан. Үзегезнең районга нинди идеялар кайтып китәсең? Үзебезнең районга нинди идеялар, ул гомумән
апайтып китү түгелдер, бәлки. Алып киләсез. Алып та килү түгелдер. Анчытасыз алар, берничәтәсез бит инде. Идеяларны киләчәктә кулланабыз, багажга салабыз да, ягынан соң инде. Ярый алайса. Иртәгә кайтып кулланам дип әйтә алмыйм, әле нәрсә. Бер секундга. Бер секундга. 30 ел буена татар яшьләре көннәренең үз гимны, ветераннары һәм кабатланмас мөхите барлыкка килде. Һәр оештыручы монда булган вакыйгаларны елмаеп искә ала һәм эшчәнлеккә нәтиҗә чыгара. Әлбәттә инде әйтеп булмый менә 90-нчы елдагы яшьләребез, алар нинди максатлар куйганнар ие татар яшьләре көннәрен уздырган вакытта, әлбәттә инде ул максатлар бераз үзгәргән. Чөнки безнең дәүләт тә үзгәрә, җәмәгатьчелек тә үзгәрә, яшьләребез дә үзгәрә, менә үзегез дә күрәсез бит инде. Әмма дә ләкин татар яшьләре көннәре дигән хәрәкәт ул яши. Яшьләребез ел сайын Казанда җыела. Әлбәттә инде аларны бит инде ничектер мәҗбүри итеп җыеп булмый. Алар үз теләге белән, үзләренең теләкләре белән монда киләләр һәм дә инде аралашалар гына түгел, алар үзләренең менә регионнарда үткәрелгән проектларында алып киләләр, тәҗрибәләре белән дә уртаклашалар, танышалар, аралашалар. 40-лап яшь татар гаиләсе дистәләгән өр-яңа татар яшьләр оешмалары барлыкка килде. Йөзләгән, меңләгән проектлар. Чөнки ел сайын инде яңа проектлар һаман сайын барлыкка килеп тора, алар тормышка ашырыла. Кайберәүләренә җегетләр, кызлар төрле сулар белән финанслау таба, кайберәүләре инде киресенчә яшьләр инициативасы белән генә үз көчләре белән дә уздырган проектлар бар. Ләкин биредә катнашкан бер кеше дә югалмады. Үзегез дә күреп торасыз, менә алдагы елларда кайчандыр җитәкчеләр булып түгел, бәлки гади генә менә делегатлар булып катнашкан егетләр, кызларның килүе, аларның бу көндә балаларын ияртеп килүләре, димәк, бу хәрәкәт яши, аның яшәргә хокукы бар һәм ул яшәргә тиеш дигән сүз. Монда бит төрле регионнар җыелды. Татарстаннан алар иң мөһиме нәрсә алып китәргә тиеш? Шәк-шәк? Шәк-шәк кенә түгел, менә мин төрле төбәкләрдә булганым бар, аларның үзләренең дә бавырсаклары, шәк-шәкләре бар, тәмле. Мин әйтмәс идем, менә үзләре кебек ясыйлар, бәлешләре дә бар. Мин теге Татарстаннан шәк-шәк алып китте дигән сүз генә, эспешмәгә алып китте дигән сүз генә ул дөрес әйтер түгел, чөнки менә мин Түбән Новгородка барсам да, анда шәк-шәк тә бар, анда бәлеш тә бар, анда бәрәңге белән ит тә бар, анда нәрсә генә юк. Тик менә бар нәрсәседер аерыла, менә барыбер үзенчәлекләре аерыла. Шуңа күрә без менә Шиләбе якларына барсакмы, Төмән якларына барсакмы, алар инде үзләренең сихермәтләрен алып киләләр. Ул сихермәттә барыбер шәк-шәк тә бар, бавырсак та бар, безнең Татарлар бөтен җирдә. Татарлар бөтен җирдә. Моннан Татарстаннан нәрсә алып китәләр? Безнең Казан бит инде ул бөтен дөнья күләмендә иң беренче урында тора дисәм дә дөрес булыр. Бу Казанның аның энергетикасы бар. Сез аңлыйсыз инде. Шушы энергетиканы алып китәләр аны. Монда мин татар дигән сүзне алып китәләр. Сүз дә юк, монда инде безнең теге Казанны әгәр матур иттереп йөрим дисәң, монда бер ай вакыт кирәк. Әле ул Бауманы, әле набережные, әле анда матур бит инде. Шуңа күрә безнең Татарстаннан, Казаннан күп нәрсә китәргә була. Россиянең бик күп регионнарында йөрибез, концертлар куябыз. Шуңа күрә бүген дә безнең танышларыбыз, дусларыбыз бик күп килгәннәр. Без инде алар белән сөйләшеп тордык, бик рәхәт үзебезнең хәбәрләребез белән уртаклаштык. Беренче чиратта минем уйлавымча, менә үзләренең әти бабайлары, шушы борынгы халкыбыз татарларның гореф гадәтләрен онытмыйча, аларның инде шушы милли бизәкләрен, милли моңнарын алар
инде яшьләр безнең киләсе буыннарга тапшырырга тиеш дип ышанабыз. Инде без монда Татарстанда яшәүчеләр, татарлары аларга энергия биреп, көч биреп, аларны кабат чакырып, кунак итеп, дусларча яшәргә тиеш дип уйлыйбыз. Һәм әлбәттә Татарстанга килеп, чит регионнан менә кызлар, егетләр үзләренә матур парлар тапсыннар, мәхәббәтләрен чыратсыннар. Чөнки бу әлбәттә татарлыкны тагын да ныгытыр, һәм төбәкләрне тагын да берләштерер. Һәм күбәйтер. Һәм күбәйтер, әлбәттә. 30 еллык юбилей катнашучыларның хәтерендә мәңгегә калыр. Чөнки монда оештырылган бәйрәм концертында артистлар да милләт өчен янып яшәүчеләр иде. Ай, Альберт, келелім, мен яза алмайым. Бәрі шында көкірегіме язар. Яз, мен татар дейм. Бұл менің концерт күлмәге. Шуай шығам бүгін аршада. Татар яшьләрне әлбәттә инде беренчедән 30 еллык туган көннәр белән котлыйбыз. Һәр вакытта да менә шулай ел саен менә шулай җыелышып торсыннар, бер-берсе белән гомумән төрле төбәктән килгән татарлар минемчә аралашып яшәргә тиешләр. Иң беренче теләгем татар телен онытмасыннар, Казанга еш килсеннәр, килгәндә безгә дә язсыннар. Беләсезме, менә бүген төрле төбәкләрдән яшьләр җыелгач, татарча сөйләшкәч, татар яшьләре җыелгач, ничек килмисең? Без бу бүгенге очрашуны берләштерергә тиеш, без очрашырга тиеш. Әйе, минем хәзер бүген кичке җидедә Арчада концерт, тик бернигә дә карамыйбыз. Мин аңа да карамадым. Группа белән килдем, хәтта биючеләрем белән, җырчыларым белән. Чөнки бу очрашуда бер-беребезне үрчәтмешли поддержать итмәсәк, бер-беребезгә ярдәм итмәсәк, ул матур булмас. Менә татарларның бердәмлеге шушында. Әйе, biz инде булай да Аллага шөкер татар дип гурланып йөрибез, җырлар язабыз, концертлар куябыз. Тик менә мондый очрашу, бу үзенә бер рәхәтлек. Син бирегә беренче мәртәбәләгәсең һәм татар яшьләре көннәре энергетикасы сине чорнап ала. Биредәге мөхит, дуслар, фикердәшләр, остазлар сине янәдән үзенә тарта. Мондагы 5 көн ел дәвамында эшләргә, яңа проектлар булдырырга, аларны тормышка ашырырга этәргеч бирә. Үз төбәгеңә кайтып, син бар көчеңә эшли башлыйсың. Тырышлыгыңны милли хәрәкәткә куясың. Алган белем, мәгълүмат сиңа киләчәктә үзеңне татар итеп билгеләүдә ярдәм итәр. Ә биредә алган хис-тойгылар, кичерешләр, матур мизгелләр күңелеңнең түрендә мәңгегә сакланыр. Кемдер биредә гомерлек дусларын таба, ә кемдер сөйгән ярын очрата, гаилә кора. Хәтта аларның балалары да бүген татар яшьләре көннәрендә. Киләчәктә дә шулай булып калсын. Безнең балалар да монда әйләнеп кайтсын һәм милләт хакына үз көчен куйсын. Еллар узуга карамастан, татар яшьләре көннәре үзенең миссиясенә тугры кала. Үз алдына куйган бурычларны үти. Киләчәктә дә шулай булсын.